Хәерле көн, хөрмәтле тамашачылар һәм кадерле дуслар. Фәрида Кудашева һәм Бәхти Гайсин ижадына арналган 2 аккош республика музыка конкурсы бәйгеселәре һәм баһалама агзалары. Барыгызны ла бүгенге олы вакыйга конкурстың йомгаклау көне менән ихлас күңелдән тәбрикләйбез. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, быел катлаулы эпидемиологик шартларга бәйле 2 аккош республика конкурсы онлайн форматта үтте. Конкурсантлар җибәргән видео язмалар бәйләнештә социаль челтәрендә урнаштырылды. Жюри берничә көн дәвамында сезнең чыгышларны бәяләп, бүген инде җиңүчеләр исемен ачыклаячак. Конкурсантларның яшь аралыгына килгәндә 9 яшьтән алып 86 яшькә тиклем катнашучылар булганын билдәләргә кирәк. Өлкән буын агай апайдарды ла әйтеп китмәү мөмкин түгел. Фәрида Кудашева моңдарын, Бәхти Гайсин йырдарына тогыры калганыгыз өчен зур-зур рәхмәт. Республиканский музыкальный конкурс, посвященный творчеству Фариды Кудашевой и Бахти Гайсина, вот уже 8-й год организовывается Национальной культурной автономии татар Республики Башкортостан при поддержке Министерства культуры, Ассамблеи народов и Дома дружбы народов Республики, также администрациями Аургазинского и Чишминского районов. Для участия в этом году поступило около 200 заявок из 32 районов и 9 городов Башкортостана. Отрадно, что в этом году для участия в конкурсе поданы еще заявки и из других регионов, скажем, из Татарстана, Челябинской области, Пермского края, из городов Тольятти, Бавлы, Альметьевск, Магнитогорск и Ульяновск. Шулай итеп, елдан-ел был матур бәйге кимәле лә зурая һәм әлбиттә катнашучылары ла күбәйгәндән-күбәя. Әйе, дөрес, Эльмира, һәм менә кабатланмас талант иясе, үзенчәлекле тавышка һәм югары башкару осталыгына ия булган Фәрида Кудашеваның тууына 15 декабрьдә 100 ел тула. Фәрида Кудашева башкарган җырлар халык тормышының эчке бер хиссиятен билгеләгән матур күренеш. Кудайдан бирелгән кабатланмас тавыш дәрьядай моң белән генә түгел, 60 елдан артык барган искиткеч хезмәте белән ул үзенең газиз халкының мәхәббәтен һәм ихтирамын да яулады. Гайсин Бәхтигани Миңлияр улының тууына ла 90 ел тулды. Был 2 шәхес бар гомердәрен кешеләргә олы шатлык бүләк итәргә багышлай. В номинации «Инструментальное исполнительство» заявки принимались с 20 по 30 ноября. И было принято более 80 заявок. Среди них 5 инструментальных дуэтов и 7 инструментальных ансамблей. Инструментальный ансамбль преподавателей детской музыкальной школы имени Бахти Гайсина, сводный ансамбль «Тосма» и ансамбль кураистов «Дуслых» из Аургазинского района. Народный ансамбль гармонистов «Ед Тюймә» из Баймакского района. Ансамбль баянистов «Мол» из Бишбулякского района. Детский ансамбль тальянистов «Энджелер». Детский оркестр народных инструментов «Бубенцы» из города Янаул. Ансамбль гармонистов «Ермәкәй егетләре». И самому младшему участнику 9, а самому взрослому 85 лет. В номинации «Вокальное исполнительство» заявки принимались с 16 по 26 ноября. Было подано более 110 заявок, среди них 7 вокальных ансамблей. Вокальный ансамбль «Дуслык», город Благовещенск. Ансамбль «Яшь күңелдәр», Кырмыскалинский район. Вокальный ансамбль «Шатлык», Кырмыскалинский район. Башкирский фольклорный ансамбль «Алтынай», город Межгорье. Народный ансамбль «Гюзель», Стерлитамакский район. Башкирский фольклорный ансамбль «Ауаз», Дома культуры РЦНТ, город Уфа. И вокальный ансамбль «НЖ», Чишминский район. В этой номинации самому младшему участнику 19, а самой старшей участнице 86 лет. Жизнь внесла свои коррективы. Основное выступление вокального ансамбля «Дуслык» из города Благовещенск представлено выступлением солистки Анфисы Аюповой, так как остальные участники находятся в красной зоне. Они являются медработниками. Фурсаттан файдаланып, хәвефле эштә эшләүче конкурсантларыбызга һәм шулай ук барлык медицина хезмәткәрләренә ихлас күңелдән исәнлек, һаулык, сәламәтлек теләйбез.
Конкурсантларның башкару осталыгын Башкортстанның һәм Татарстанның халык артисты Айдар Галимов җитәкчелегендәге абруйлы жюри бәһалады. Аның составында Фәридә һәм Роберт Тимирбаевтар, Фирзат Габидуллин, Альбина Халиуллина, Илшат Галимҗанов, Алмаз һәм Айдар Юнусовтар. Хөрмәтле дуслар, Бәхти Гайсин Фәридә Кудашева исемендәге фестиваль үтеп китте. Менә әле генә 2 аккыш дип аталды бу безнең фестивалебез, конкурсыбыз. Бу фестивальдә 16 яшьтән 86 яшькә тиклем булган безнең җырчыларыбыз үзләренең видео язмаларын җибәргәннәр. Бик игътибарлап карадык бу язмаларны. Беренче көн без үзаллы караган булсак, инде менә кичәгенәк без бүтән жюри әгъзалары җыелышып, кат-кат игътибарлап карадык. Һәм инде үзебезнең һәрберебез үзебезнең бәяләрне бирергә тырыштык. Бик дөрес бәяләр бирергә тырыштык үзебезчә. Сезгә барыгызга да исәнлек, саулык, киләсе елга да шушылай матурлап үткәрергә язсын. Сәламәт булыгыз, җырлап яшик, моңлы булыйк. Моңлы җырлы кешегә бер нинди дә кыенлык ничектер урап үтә димәсәм, шуңа сәламәт булыгыз барыгыз да. Хөрмәт дусларым, без кичәгенәк барыбыз да җыелышып, кызыксыну белән ошо конкурсы, инструменталистлар конкурсында карадык, йырчылар конкурсында карап утырдык. Мин инде үзем инструменталист, гармунчы, баянчы булгас инде, бигрәк тә кызыксынуым гармунчыларга һәм баянчыларга, аккордеонистларга булды. Бәхти агайма бик тыгыз элемтәләрдә яшәргә туры килде, филармонияларда яшәгән вакытларда, Фәридә апайны исән-һау, матур дип эшләп йөргән вакытларында минем инде ул истәлегем һаман да үзем белән йөри, чөнки Бәхти агай без филармониягә эшкә килгән вакытта бик күп әйберләргә өйрәтте безне, аны дөресен әйтергә кирәк. Минем инде теләгем шундый булыр, бик матур уйнаучылар күп, 100дән ашу гармунчы, баянчы, кайберләре бигрәк тә оста уйныйлар, кайберләре инде башлап кына киләләр дип әйтергә. Шуңа күрә бу инде конкурс ярыш, бер-берегә карап, илһам алып, өйрәнеп алга дип әйтергә кирәк. Алга ынтылыш булырга тиеш. Күбрәк менә аккомпанемент булырга тиеш инде. Музыкантлар аңлыйлар минем дип әйтергә. Ул рус әйткәндә солирующий инструмент булгас, кырында аккомпанемент булырга тиеш. Онда барыгыла күбеһе, барыгыла түгел, гармунда гына сыгалар да уйныйлар, моны тутырып килергә аккомпанемент кирәк инде. Һәм инде башка менә өйрәнеп килүчеләр шул матурлыкты күреп, шул матур уйнауды күреп, һездән үрнәк алып, яңа баскычларга күтәрелергә теләктәре тулган иде. Менә минем теләгем шул. Зур рәхмәт, киләсе елда яңа гармунчыларны, яңа иҗаттарыгызны көтәбез. Һездә яңа эш килгән яңа ел менән тазалык, балалар бәхете белән яшәп, бергә булайык. Хөрмәтле дуслар, 2 аккыш фестивале бу ел Фәридә Кудашева тууының 100 елына багышланды һәм онлайн форматта үтте. Елдан-ел фестивальдә катнашучыларның саны арта, бу инде бик матур күренеш, чөнки Фәридә Кудашеваның иҗаты халкыбызның йөрәгендә мәңгегә саклана. Без инде жюри әгъзалары һәрбер конкурсантның чыгышларын ләззәтләнеп карадык. Җиңүгә лаеклы җырчыларыбыз бик күп, катнашучыларга бик зур рәхмәтләрне белдерәм. Һәм инде иң талантлылар җиңер дип өметләнәм. Хөрмәтле 2 аккыш конкурсында катнашучы дуслар, без инде Айдар белән сезне карап шатланып утырдык. Менә безнең милли көйләребез, Аллага шөкер, яши һәм киләчәктә дә яшәсен дип телибез, шулай бит. Барыгыз да бик тырыштыгыз, барыгыз да молодцы. Һәм киләчәктә сезгә зур уңышлар теләп калабыз килә. Без Алмаз белән үзебезчә бәя бирергә тырыштык.
Бик шатбыз шушы конкурс дәвам иткән өчен. Киләчәктә зур сәхнәләрдә сезнең белән күрешергә насип булсын. Тагын да уңышлар телибез. Бергә булыйк. Милли көйләребезне, милли җырларыбызны һәм инде бөек шәхесләребезне һәр вакытта истә тотыйк һәм милләтебезне бергәләп күтәрик. Хөрмәтле конкурсантларыбыз, кадерле абыйлар, апалар, быелгы ике аккош конкурс фестивале элегечә киеренке шартларда үтте. Шуңа карамастан авырлыкларга бирешмичә, төшенкелеккә бирелмичә катнашырга мөмкинчелек таптыгыз. Һәрберегезнең чыгышын карап чыктык. Үзебездән ниндидер илһам, дәрт алдык. Сезнең язып җибәргән рәхмәт сүзләрегез дә күңелгә бик хуш килде. Фәридә апабызның тууына да бер гасыр вакыт үтеп китте. Әгәр дә ул бүген безнең арабызда булса, бик шатланыр иде. Чөнки аның җырлары Уфа, Казаннарда гына түгел, Ульяновскида да, Тольятти, Магнитогорский, Пермь якларында да яңгырап тора. Менә шунысы өчен сезгә аерым рәхмәт әйтергә рөхсәт итегез. Фәридә апабызның рухлары шатлансын. Ә киләчәктә безгә шушы изге юлыбызда Фәридә апа белән Бәхти аганың мирасын киләчәккә тапшыру юлында яңа мөмкинчелекләр булсын иде, Алла бирсә. Барыгызга да изге теләкләрем, сәламәтлек, күңел тынычлыгы, барысы да яхшы булсын. Рәхмәт. Хөрмәтле дуслар, безнең матур проектыбыз ике аккошка катнашкан сәләтле музыкантлар, йырчыларны чын күңелдән тәбрик итәм. Быелгы ел безнең халкыбызда бик лаеклы юбилей елы. Безнең яраткан җырчыбыз Фәридә Кудашевага 100 ел. Менә тулачак 15 декабрьдә. Республикабызның җитәкчесе Раилов Алисның указы буенча без бу матур итеп үткәрергә тиеш идек, ләкин пандемия, шундый коронавирус бу матур концертны пока туктатып торды. Һәм 15 майда Фәридә Кудашева белән Бәхти Гайсинның матур җырлары, ике аккошлар, яңадан үзебезнең Уфада, матур безнең республиканың Башкортстан музыкаль йортында зур шундый тантаналы кичә үткәрергә без шулай тырышабыз. Ә бүгенге катнашучыларга сәламәтлек телим, барыгызга да зур рәхмәт. Безнең аккошларның фанатлары тарымасын, а сезгә уңышлар. Бәйрәм белән. Дорогие друзья, организаторы и участники республиканского музыкального конкурса «Ике аккош», кадерле дуслар, күп милләтле сәнгатебезнең йондызлары Фәридә Кудашева һәм Бәхти Гайсиндән үлмәт иҗадына арналган «Ике аккош» конкурсы безнең мәдәниятебезнең бик матур, күркәм, мәртәбәле традициясына әйләнеп китте бұл конкурс. Яшь, һәләтле герцларга, музыкантларга сәнгать дөньясына юл аса, безнең яшәешебезгә моң, дәрт, йыр өстәй. Шуңа күрә бұл конкурс ул тәүрәттән безнең яшәешебезне, безнең яшь буындарыбызны ошо сагу йондызларның нурына күмеп, тагыла алга барырга, матур яшәргә, бергә дус булырга һәм күп милләтле мәдәниятебезне тагыла яхшырак үстерергә өндәп алга сакыра. Барыгызга да исәнлек, һаулык, тазалык, байлык, иҗади уңыштар, якынлашып килгән яңа елдар безгә, яңа байрамдар, яңа өметтәр һәм бұл «Ике аккош» конкурсының тагыла яхшырак, тагыла матурырак финалдарын күрергә насип итһен. Байрам менән. Фәридә Кудашеваның 100 яшенә 100 җыр флешмобы оештырылды. Аңа бүгенге көндә 300-гә якын кеше кушылды. Татарстанның атказанган артисты Айдар Габдинов һәм Айсылу Габдинова, Нур театры артистлары һәм башка сәнгать осталары Фәридә Кудашеваның иҗади мирасын сәнгати югарлыкта тәкъдим итте.
ышану кыйын икән. Derya suyu taşıp akkanday, derya suyu taşıp akkanday, derya suyu taşıp akkanday. Шулай итеп, бәйгенең иң тулкынландыргыс мәле килеп йетте. Игътибар экранга. Объявляем победителей среди вокалистов. В номинации «За преданность музыкальному искусству» стала победителем Рафиза Багманова, Бураевский район. Ей 86 лет. В номинации «За вклад в сохранение традиций» победу одержала Фануза Якупова, Туймазинский район, село Субханкулово. В номинации «За национальный колорит в песнях» стала победителем Минихаят Зарипова, Дуванский район, село Мисегутово. В номинации «За оригинальное сценическое оформление песни» победу одержала Эльза Максиева, Пермский край, Бардымский район, село Тюндюков. В номинации «За оригинальное исполнение песни» победителем признана Расима Гайфуллина, город Уфа. В номинации «За театральность в исполнении песни» стала победителем Ирина Ганиева, город Уфа. В номинации «За проникновенность в исполнении песни» стала победителем Лина Ганиева, город Уфа. В номинации «Дуэт» третье место занимают Гузял Табишева и Гульнара Шаймиева, Чекмагушевский район, районный дом культуры, село Чекмагуш. Второе место занимают Светлана Кильдярова и Рашид Кашапов, город Туймазы. Первого места удостоились Гульнас Мухамадиева и Дамира Саетова, город Уфа. В номинации «Профессиональное исполнение песни» третье место заняла Зиля Шаехова, город Уфа. Второе место занимают Руслан Хисамеддинов из города Уфы и Джамиля Мифтахова из города Ульяновск. В данной номинации абсолютным победителем признана Гульнас Кашапова, город Уфа. В номинации «Вокальный ансамбль» третье место занимает
вокальный ансамбль татарские песни «Дуслык», городской дворец культуры, город Благовещенск. Руководитель ансамбля Мустафина, аккомпаниатор Сайфуллин. Второе место занимает народный ансамбль татарские песни «Гузель», Стерлитамакский район. Руководитель Юсупова. В номинации «Народная песня» третье место присуждается Рамиле Ибрагимовой из Гафурийского района Башкортостана. В номинации «Народная песня» второе место присуждается Лейсян Мавлиткуловой из Кугарчинского района и Эльмиру Абубакирову из Уфимского района. Первое место занимает Салима Гарифуллина из деревни Абдулмамбетова Бурзянского района Республики Башкортостан. В номинации «Песенные наследия Фариды Кудашевой» первой возрастной группе третье место присуждается Дилария Нардиновой из города Белебей. Во второй возрастной группе третье место занимают Радик Исмагилов из Уфимского района и Зульфия Мазгарова из Аскинского района. Второе место присуждается Рамилю Амирову, Пермский край, Бардымский район, и Резиде Ахмедшиной, Чешминский район, Республики Башкортостан. В данной возрастной группе первое место присуждается Минглесаре Ишмухаметовой из города Тольятти Самарской области и Фидану Бикмурзину из Чекмагушевского района. В третьей возрастной группе третье место занимает Флюр Абдеев из города Уфы. Второе место присуждается Рагифе Исмагиловой, деревня Кумарлы Архангельского района, и Рафику Муллакаеву из Уфимского района. В данной номинации абсолютную победу одержала Вакиля Ахмедзянова, Туймазинский район Республики Башкортостан. В номинации «Инструментальное исполнительство» лауреатами признаны Фанис Хуснуллин, Аургазинский район, село Талбазы, Рузиль Валиев, город Нефтекамск. Диплома третьей степени этой номинации удостоились Ямиль Кульмухаметов, город Учелы, и самый юный участник нашего конкурса Ильназ Закиров из поселка Приютово Белебеевского района. Второго места удостоились Игорь Никитин из города Белебей, Дина Кильдеева, Белебеевский район, поселок Приютово. По мнению жюри, диплома первой степени удостоились Ильназ Софиуллин, поселок Приютово Белебеевского района, и Захар Павлов, поселок Приютово Белебеевского района. В номинации «Инструментальное исполнительство» третье место присуждается Ринату Бикмухаметову из Кушнаренковского района. Второе место у Ришата Бадритинова из села Мраково Кугарчинского района Башкортостана. Ансамбль баянистов «Мон» из Бишгулякского района Башкортостана, руководителем которого является Аль-Мухаметов, тоже присуждается второе место. По мнению жюри, в данной возрастной группе первого места удостоены Джамиль Музафин из села Месигутово Дуванского района и Нур Ибрагимов из города Альметьевск, Татарстан. Фарида Кудашева һәм Бәхти Гайсин ижадына арналган 2 АКШ Республика музыка конкурсы азагына ла якынлашты. Җиңүчеләрне тагын бер кат ихлас күңелдән котлыйбыз. Һәм инде әлбәттә чараны оештыручыларга, мәртәбәле жюри әгъзаларына ихлас күңелдән рәхмәт сүзләребезне җиткерәбез.
Киләсе көннәрдә дә уңышлар юлдаш булсын, җыр моңга тансык күңелегез һәр вакыт шатлыкка гына тулсын. Йыр моңдан бер касан да аерылмагыз.